Укучыларга сыйфатлы билим берүү өчен мугаллимнәрнең һөнәри компетенциясе һәр даим заманча чаралар белән үстерелеп торырга тиеш. Бу юнәлештә район мәгариф идарәсе актив рәвештә яңа эш алымнары куллана. Biz bu уку елында семинарларны яңа форматта үткәрергә булдык. Ачык дәресләр карыйбыз. Но дәресләрне шушы мәктәп укытучысы бирми, икенче мәктәптән килгән, авыл мәктәпләреннән килгән укытучылар бирәләр. Авыл мәктәпләрендә безнең балалар әз. Но анда да әйбәт укытучылар укыта. Алар үзләренең методларын, үзләренең приемнарын күп балалы классларда да кулланып була икәнен күрсәтер өчен. Төрле семинарлар вакытында ачык дәресләрне үз укучыларың белән бирү гадәткә кергән. Стажировка форматында мондый семинарларда исә чит мәктәп укучысына дәрес аңлатасы. Бу хезмәт стажы зур булган укытучылар өчен дә зур сынау. Әзерләнү дәрәҗәсе бик авыр булмады. Авыл мәктәбе белән менә район мәктәбендә дәрес биреп карау өчен авыл укытучысы өчен бу тәҗрибә булып тора. Чөнки без авыл мәктәбендә инде әз комплектлы класслар белән эшлибез. Монда күп күләмдәге балалар белән эшләү безнең өчен яхшы тәҗрибә булып тора. Семинарларда күрсәтелгән ачык дәресләр, мастер-класслар яшь укытучыларга зур хезмәт юлы үткән хезмәттәшләренең эш тәҗрибәсе белән якыннанрак танышырга мөмкинлек бирә. Бүгенге эшлекле семинарда мин үземә бик күп яңа алымнар алдым. Әлбәттә, әлеге алымнар миңа инде киләчәктә бик ярдәм итер дип өметләнеп калам. Дәресләр бик тә мавыктыргыч һәм көнкүрештә кулланыла торган алымнар белән ясалган иде. Балалар математиканың көндәлектә кирәклеген аңлап калдылар. Район мәгариф идарәсе эш тәҗрибәсен тирә-як район мәктәпләрендә билим бирүче укытучыларга да таратырга тырыша. Мөслим гимназиясендә үткән чарага Актаныш, Азнакай, Сорман, Тукай районы мөгаллимнәре дә килде. Biz Сорман районыннан килдек һәм безнең монда 7 кешедән торган делегация. Без монда алдынгы технологияларны өйрәндек. Бик матур укытучыларның ачык дәресләрен карадык. Шулай ук менә мастер-класслар карадык без монда һәм үзебезгә бик отышлы алымнарны алдагы үзебезнең эштә кулланырбыз дип уйлыйм. Тәҗрибә алмашып эшләү мөгаллимнәрне яңалыкка омтылып эшләргә итерә, аның яңа форматлары бу эшне тагын да кызыклырак итә. Иң мөһиме нәтиҗә яхшырсын. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе.